Рәхмәт, әни. Бәлеш искиткеч тәмле булды. Әйе, әни. Ничек синең шикелле пешерергә өйрәнәсе инде? Хәдичә, син үзең дә бик оста пешерәсең. Мактавыгызга рәхмәт, балалар. Дөньяда ниләр бар икән? Ульяновск өлкәсендә Яңа дулкын татар яшьләре оешмасының 5нче өлкә форумы узды. Улым, телевизорны кабызма әле. Раз сөйләшеп утырыйк. Дөньядагы яңалыкларны вакытында белеп барырга кирәк, әти. Без яшь якта телевизорда юк иде. Газета журналларны да авылда бер-беребездән алып укый идек. Заманадан артта калмадык. Әни, хәзер шундый заман, барына да өлгерергә кирәк. Телевизор яңалыкларны тиз җиткерә. Караган кешегә башка кызыклы тапшырулар да күп. Шулай инде. Үземдә татарлар, кара каршы, хәбәрләр, туган җир тапшыруларын яратып карыйм. Әтиең дә берсе дә калдырмый. Соңгы вакытта баш ваткычны бик ярата башлады әле. Уенчылардан алда җавап биреп бара. Сез нәрсә, мине сөйлисез бәлләмдә?